Исәнмесез, кадерле дуслар! Бүгенге темабыз икейөзлелек турында. Менә безнең монда бер битлек бар. Шушы темага кагылышлы инде бу. Икейөзлелекне мин уйлыйм беркем дә яратмый дип. Бөек Аллаһы да моны бер бераз да яратмый. Ул аны бик нык хөкем итеп карый. Икейөзлеккә. Менә Изге Китапта бу турыда бик күп язылган. Шуларның кайсы берләрен укып китәсем килә. Беренче патшалар китабы 16 бүлек. 7 өлештә. Монда Раббының сүзләре язылган. Раббы әйтә: Аның тышкы кыяфәтенә дә вә буй-сынына карама, мин аны читкә тибәрдем. Чөнки минем караш адәм балаларыныкыннан үзгә. Адәм баласы кешенең йөзенә бакса, ягъни караса, Раббы исә кешенең йөрәгенә күз сала. Без Ходай Тәгаләне берничек тә алдалый алмыйбыз. Үзебезнең тышкы кыяфәтебез белән, тышкы эшләребез белән Аллаһы безнең йөрәккә, күңелебезгә карый. Ул күңелебездәге бар нәрсәне белә. Уйларны да белә, безнең ниятләребезне дә белә. Без Алланы берничек тә алдалый алмыйбыз. Менә икенче урын бу беренче хат Яхьядән. Беренче бүлек, бишенче өлеш. Без аннан ишеткән һәм сезгә игълан итә торган хәбәр шуннан гыйбарәт. Аллаһы яктылык, һәм аңарда һичнинди караңгылык юк. Әгәр без Аллаһы белән аралашып яшибез дип әйтсәк, әмма караңгылыкта йөрсәк, без ялганлыйбыз һәм хакыйкать буенча яшәмибез. Әгәр инде Аллаһы яктылыкта булган кебек, без дә яктылыкта йөрсәк, димәк, бер-беребез белән аралашып яшибез, һәм аның улы Гайсәнең каны безне һәр гөнаһтан чистарындыра. Безгә нинди генә хәлгә төшсәк тә, кешеләрне, Алланы алдаларга тырышырга кирәкми. Алланы без беренчедән беркайчан да алдалый алмыйбыз. Алла безне э, бөтен тормышыбызны, бөтен уйларыбызны, бөтен йөрәгебезне күреп тора. Һәм монда бик зур ачылыш бар шушы өлешләрдә. Әгәр дә без яктылыкта йөрсәк, ди, без бер-беребез белән аралашабыз, ди. Изге китап әйтә. Әгәр дә сез кешеләр белән аралашырга телисез икән, мин телим икән кешеләр белән аралашырга, миңа просто яктылыкта гына йөрергә кирәк. Ягъни ачык булырга кирәк. Эчемдәгене шунда да белгертергә кирәк, яшермәскә кирәк. Һәм шул вакытта кешеләр белән аралашуы җиңел. Әмма ләкин мин эчтән бер төрле, ә тыштан икенче төрле икән, бу вакытта кешеләр белән чын күңелдән аралашып булмый. Әгәр гөнаһыбыз юк дисәк, без үз-үзебезне алдыйбыз һәм бездә хакыйкать юк. Гөнаһсыз бер кеше дә юк. Әмма гөнаһларыбызны икрар итсәк, Безнең гөнаһларыбызны Аллаһы ярлыкар һәм һәртөрле хаксызлыктан арындырып, безне чистартыр, чөнки Ул тугры һәм гадел. Мин гөнаһсыз дип яшәр урынына лучше әйтергә кирәк. Менә шушында мин ялгыштым, менә шушында гөнаһ кылдым дип. Ә бөек Аллаһы безне гөнаһ безнең гөнаһларыбызны кичерә. Шулай ук тагын бер ике урынны гына кыска гына укып китәсем килә. Марк китабы 7 бүлек 6 өлеш. Сез мөнафиклар, ягъни икейөзлеләр дигән сүз. Ишагыя пайгамбәр сезнең хакта алдан ук күреп дөрес әйткән. Ул болай дип язган: Бу халык мине теле белән хөрмәт итә, ә күңелләре исә миннән еракта. Аларның миңа табынулары бушка. Алар кеше уйлап чыгарган кагыйдәләргә өйрәтәләр. Аллага кеше табынырга мөмкин тыштан, ә эче аның Алладан еракта булуы мөмкин. Шуңа күрә йөрәкне чистарту, чын күңелдән Аллага табыну мөһим дип уйлыйм. Әйтеп киткәнебезчә, әгәр Алла йөрәккә карый икән, димәк, йөрәкне, икенче төрле әйткәндә, характерны, эчке уйларны яхшырту иң беренче адым булып тора. Һәм тагын бер урын, монсы Маттай китабы 23 бүлек. 27 өлеш. Кайгы сезгә, канунчылар һәм фарисейлар, мөнафыйклар! Сез агартылган төрбәләр кебек. Төрбә дигән сүз табут дигән мәгънәдә. Тыштан алар матур булып күренәләр, ә эчләре исә мәет сөякләре һәм төрле шакшылык белән тулы. Сез дә шулай ук тыштан кешеләргә тәкъва булып күренәсез, ә эчегез тулы икейөзлелек һәм канунсызлык. Һәм менә сүзне тәмамлап әйтәсем килә. Берничә урынны гына карасак та Изге китаптан, Аллаһы Тәгалә икейөзлелекне бер дә яратмый. Аны фаш итә һәм безгә куша ул ачык күңелле булырга, саф күңелле булырга, икейөзлелектән котылуыбызны тели. Һәм икейөзлелектән котылу ул беренче чиратта безнең үзебез өчен кирәк. Чөнки әгәр дә мин икейөзле булып яшим икән, мин беренче чиратта үзем газапланам. Һәм минем белән булган кешеләргә дә бу вакыт бик кыен. Һәм сүземне шушы сүзләр белән тәмамлап китәсем килә. Саф күңеллеләр бәхетле, Чөнки алар Аллаһыны күрерләр. Алла ярдәм итсен һәрберебезгә чиста йөрәкле, әйбәт характерлы, саф күңелле булырга. Фатихалыйм барыгызны да. Амин.